نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бардык галимнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез нигъмәтләр белән адам балаларын токтаусыз ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Раббыбызга иксез-чиксез әйтелгән мактауларыбыз, хамд сәналарыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пайгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәлемнәребез ирешеп торса иде. Мөбарәк булсын шушы гаит көннәребез. Мөбарәк булсын шушы җомгаларыбыз. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә нур өстенә, бәйрәм өстенә бәйрәм китерде. Әлбәттә, җомга ике гаиттән дә олырак. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля җомганы фарз кылды. Гаит намазлары вәҗиб хөкемендә тиеш. Ләкин җомганың хакы олырак. Аллаһ тааля безне шушы ике көн белән, Рамазан гаите көне белән һәм җомга көне белән безне олылады. Аллаһ тааля Рамазан аенда тоткан уразаларыбызны да, укыган тарауих намазларыбызны да, кылган барча изге гамәлләребезне дә кабул кылып, кыямәт көннәрендә изгелек үлчәүләрендә авыр кылса иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабаларынә бер кысса сөйли. Бу гыйбрәтле кысса. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга кешеләрне иллә мәгәр сынау өчен генә яраттым ди. Аллаһ Тәгалә сынай. Байлык белән дә сынай. Байлыкны алып та сынай. Исәнлек бирә, исәнлекне ала. Кемнедер төшерә, кемнедер күтәрә. Кемгәдер бала бирә, кемгәдер бирми. Һәм башкалар. Аллаһ Тәгалә лиябалуакум айюкум ахсану амала. Шушы сынауларны кайсыгыз яхшы үтеп, кайсыгыз миңа карата иң изге гамәлне кылыр икән ди Аллаһ Тәгалә. Шушы сынаулар килгән вакытта сынмаслар микән? Иманнарына кимчелек килмәс микән? Яки гомумән иманга кимчелек килү генә түгел, шушы сынаулар сәбәпле кеше диннән дә чыгарга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабаларына шушы кыссаны сөйли. Шөкер итмәгән кешеләр хакында. Бу була Бәни Исраил арасында, яһудлар арасында. Өч кеше була. Өчесе дә авыру. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, нинди авырулар икәнлеген. Берсе проказы, икенчесенең башында чәч булмый, өченчесе сукыр. Шушы өч кеше янына Аллаһ Тәгалә җибәрә бер фәрештәне кеше сурәтендә.
Иң беренче бара тәне бузылган кеше. Проказ. Тәне бузылган кеше янына. Килә дә, "Ә синең нинди хыялың бар?" ди. "Җәмәгать, нинди хыялы булсын инде шушы кеше?" Кеше нинди авыру белән авыру, шушы авырудан котылырга теле. Минем ди бөтен хыялым, бөтен теләгем ди, менә шушы тәнемнең ди бүтәннәр шикелле ди, матур булуы, кешеләр җирәнмәсен ди миннән ди, минем яныма килергә куркалар, җирәнәләр ди. Менә шул минем бөтен теләгем ди. Сыпра, фәрештә. Тәнен сыпра да, Аллаһ Тәгалә шифа бирсен ди. Һәм тәне шундый матур тәнгә әйләнә. Әле моның белән генә бетми. Иң яраткан хайван нинди? Дияди. Дуа кыла. Раббым шушы дия бирә, буаз һәм дуа кыла. Шушы диянең бәрәкәтен бирсен. Дуа кылып китә. Бу диядән үрчеп бер дала тула. Шундый күп үрчи. Бәрәкәт. Икенче кеше янына бара. Бусының чәше юк. Чәшендә бер-бер тик чәше юк. Нинди теләгең бар? Минем теләгем ди, менә бу Аллаһ Тәгаләнең нинди зур нигъмәт икәнлеген аңлата торган хадис. Без аны уйламыйбыз да, кемнең чәше бар, ул уйламый аны. Аклыгы назарланырга мөмкин, яки башка төсле булуына, яки кыдыра дип әйтергә мөмкин, кемгә бар бер ошап итеп булмый. Ләкин моның чәше юк, чәш булсын иде минем башымда ди. Әлдән ничек ди? Сыпра. Тәнен сыпра, башын сыпра. Аллаһ Тәгалә куе матур чәш бирә. Нинди теләгең бар? Нинди хайванны яратасың? Сыйыр ди. Буаз сыйыр бирә һәм дуа кыла. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен ди. Моның да шулай сыйырлар үрчи. Өченче кеше янына бара, сукыр янына. Бу сынау. Нинди теләк? Аллаһ Тәгалә күземне кайтарса дип бүтән бер ни теләгем юк. Кешеләрне күрер идем. Җәмәгать, бу зур сынау. Менә безнең ике күзебез бар. 1 миллиард кадәр безне сатып бара язды. Без үзебезне ниндидер бер кимчелекле дип саныйбыз кай вакытта. Монсы җитми дибез. Әнә кеше ничек яши дибез. Ә синдә Аллаһ Тәгалә биргән күз җәмәгать. Кеше хәтта менә Алабуга да бер әби бар. Сукыр әби, яшьтән үк чәчәк авыру белән күзсез калган. Менә шушы җәмәгать, шушы сукыр әби инде ничәнче тапкыр хаҗга барды. Кулы белән, бармаклары белән капшап, теге Брайл системасы белән язылган Коръәнне бармаклары белән капшап укырга өйрәнде җәмәгать шушы әби. Бармак белән. Ул Коръәнне күргәнегез бар җәмәгать, күргәнегез бардыр. Бармак белән капшап, нукталар белән хәрефләр өйрәнәләр дә, әле Коръәнне укырга кирәк. Шушы Коръәнне укый. Җәмәгать бу сынау, бу сукыр килеш өйрәнгән Коръән укырга, ә күзле кешеләр башыма кермей дип тора. Бу сынау, шушы кеше күрсәм иде ди. Күзен сыпыра да күз күрә торган гаиләнә. Ягъни нинди зур нигъмәт Аллаһ Тәгалә, нинди зур шатлык шушы кешегә. Нинди хайван яратасын ди. Минем өчен ди сарык ди. Сарык бирә. Бу сарык. Һәм буның да сарыклары үрчи. Шушы фәрештә кеше сурәтендә дуа кыла. Бәрәкәт бирсен Аллаһ Тәгалә. Ләкин җәмәгать булар бит, гомер узар бер вакытны. Булар байып киттеләр хәзер. Ә Аллаһ Тәгалә кешене инсан диде, инсан ул онытучан. Онытучан ул оныта нәрсә булганны. Һәм яңадан шушы фәрештә килә. Нинди сурәттә? Тегеләр нинди авыру белән авыраган, шушы авыру кеше сурәтендә килә. Проказы белән авыраган кеше янына. Проказы чире белән килә. Икенчесе янына чәчсез. Өченче янына сукыр. Мин мусафир дип әйтә бу ел. Мин мусафир дип. Беренчесе янына килә. Менә бер нәрсәсез калдым ди. Кардәш ди. Булыш алмассың микән ди. Сиңа ди шундый матур тән биргән Аллаһ Тәгалә хакы белән сорыйм ди. Минем бер нәрсәм дә юк ди. Берәр диенне бирә алмассың микән? Ягъни барып җитәргә кирәк. Шул хәлле арадым, тал чыктым ди. Нәрсә дип җавап бирә? Кеше хакы күп инде ул ди.
Монда барысына да болыша башласаң, нәрсе болады монда? Ал кеше күп инде, андай кешеләр күп ди. Әл-хукуку кәсира. Шуннан соң сен үзең шундый шир белән ширләгән идең түгелмесең ди, минем кебек ди. Юк. Алай ширләгәнем юк ди. Синең шухалы май, шухалы мал юк иде бит синең. Каян килде сиңа бу моны хакы дия? Әтидән калды, бабайдан калды ди. Әгәр алдасаң, Аллаһ Тәгалә сине кире үз хәлеңә кайтарсын ди. Элек ничек булган шулай. Яңадан үзенең тән ширен кире кайтара Аллаһ. Бөтен малының бәрәкәте китә, хайваннары үлә. Икенчесе янына баргач, шундый ук сораулар бирә, моңса да ике бөтенесе ата-бабадан калган, үзем таптым, үземнеке, кеше хакы күп, юлымда булды. Өченче кеше янына килә. Сукырга мөрәҗәгать иткәч, берәр сарыгыңны биреп тора алмассың микән миңа? Ачмын ди, тал чыктым ди, арыдым ди. Сиңа Аллаһ Тәгалә шундый күз биргән ди, элек сукыр идең ди, ниһайәт сарык кар бирде сиңа ди, күпме мал бирде ди. Әлхамдулиллаһ ди бу өченче кеше әйтә. Сукыр идем, Аллаһ Тәгалә миңа күземне кайтарды ди. Ярлы идем, фәкыйр идем, шушы малны бирде миңа ди. Менә берне генә сорадым ди, берне генә сорасаң да ди. Малым ди, синең мал. Күпме телисең шул хәтле алды сарыкларымны. Ул минем юк иде ди бүтәнне. Шушы фәрештә әйтә шуннан соң. Мин инде ди сиңа хәтле ике кардәшеңне синең сынадым ди. Алар сынаттылар ди. Сынауны уңышлы үтә алмадылар ди. Син бер кеше ди, Аллаһ Тәгаләне онытмыйча ди, аларга шөкер итүче булдым ди. Мин мусафир түгел ди, мин ди кеше сурәтендә җибәрелгән фәрештәмен ди. Сынар өчен килдем ди сезне ди. Аллаһ Тәгалә синең тормышыңа да, малыңа да бәрәкәт бирсен. Дуа кылып ди. Менә җәмәгать, бу кыссадан әдәм баласының шөкер итмәүче икәнлеген аңларга була. Корун да әйткән, баштан ул бит бай булмаган шундый. Гыйлеме Аллаһ Тәгалә биргән гыйлем белән байып киткәч, келет-келет сандык-сандык алтыннары булгач, бөтенесен дә үзем эшләп таптым ди. Миңа беркем дә китереп бирмәде ди. Хәзерге сәү вакытта да кешеләр шулай дип әйтәләр. Миңа беркем дә китереп бирмәде. Үзем таптым барысын да ди. Сорарга килгән мәчет төзелешенә, мәдрәсә төзелешенә, һәм башкаларга сорарга килгән кешеләрне хәтта куып җибәрәләр. Сұранып ермәгіз мұнда дейді. Аллах Тәғалә жәмәғай бұ дүнияны башыннан алып, ақырына қатты сынар үшін яралтты, әм біз дүнияға келгенден берілі, үлгенчіға қатты сынауда. Ол сізді білерге тілейді, мен де ғамәл қылырсыз. Баян тұра кәйфет әмәлі, ол сізді қорап тұра дейді, мен де ғамәл қылырсыз. Шаң көре жәмәғай, әгер де мал берді екен бір кішіке Аллах Тәғалә. Ул уйламасын, мине Аллаһ Тәгалә яратканга күрә бирде ди. Алай түгел. Бер кешегә, бер кешедән уланы алган. Кемнең дә сәламәтлеген алган. Кемнедер анда бакчасын да кырау. Кемдер акчасын югалткан, банкрот. Мине Аллаһ Тәгалә яратмаганга күрә шушылар бирә димәсе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әдәм баласы ди, Әгәр мин анарга идәме бетәләһу, раббуһу фәкрамаһу ва нәъамаһу фәйкул рабби акраман. Әгәр Аллаһ Тәгалә анарга малны бирсә ди, аны хөрмәтләсә, анарга юмартлык белән дә ризык бирсә ди, ул кеше әйтә ди, мин Аллаһ башында юкка чыккан кеше түгел, шуңа күрә бирә. Мине Аллаһ Тәгалә ярата ди бит. Ва әмма идәме бетәләһу фәкадара алейһи ризкаһу. Әгәр дә әдәм баласын Аллаһ Тәгалә малын алып, фәкадара, ризыгын кысса ди, ризыгын кысса. Фаякулу Рабби әһәнен, Аллаһ Тәгалә мине яратмый, мине кимсетте, дип әйтә. Юк, ди Аллаһ Тәгалә. Алай түгел. Бу сынау җәмәгать.
Әгәр Аллаһ Тәгалә яратмаган кешесенә бирә торган булса, Юсуф алейхиссәламны кыйга салмаган булырлар иде. Үзенең кардәшләре, туганнары чыгарып, кыйдан чыгарып аннары сатмаган булырлар иде. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбере. Төрмәгә дә ыргыттырмаган булыр иде Аллаһ Тәгалә. Төрмәдә утырды Юсуф алейхиссәлам. Юнус алейхиссәламны балык итмәгән булыр иде. Әйюб алейхиссәламның тәне бузылып чирләмәс иде. 18 ел Аурапта 18 ел бүтән шәһәр халкылардан бизе. Читләшәләр. Җәмәгать бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Ләкин Карунга байлык бирде. Ул аны яраттымы? Юк. Фиргаунга байлык бирде. Аны яраттымы? Юк. Ул аны батырып бетерде ахыр чиктә. Шуңа күрә җәмәгать ул бөтенесе сынау. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгала һәр барчаларыбызга да шушы дөньяны үткән вакытыбызда, тормыш юлларыбызны үткән вакытыбызда, узган вакытыбызда бөтен нәрсәнең Аллаһ Тәгаләнең сынавы икәнлеген белеп, онытмаган хәлебездә һәр вакытта Аллаһ Тәгаләне истә тотып, әлхамдулиллаһ, Аллаһ Тәгаләгә чын мактауларыбыз булсын дип әйтеп, шушы сынауларны җиңел узарга ярдәм бир дип дуа кылып, һәм күтәрә алмый торган авыр сынаулар бирмә Раббым дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле изге гомерләр насип итсен. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа лакум ва лисаир аль-муъминин вастагфируһу иннаһу хуваль гафурур рахим. Иннаһу хуваль тәвваббур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة